Безнең баш калабыз Өфө көндән-көн матурая, яңара, сәскә атуын дәвам итә. Әйткәндәй, күптән түгел яңа бер йортты реставрациялау тамамланды. Кайда, нинди урында урынлашкан бу йорт дип кызыксанаһығыздыр. Без бүген тап шул урынга килдек. Әйдәгез уның менән бергәләп танышайык. Әгәр дә тарихка күз һалсак, был бина 19-нчы буатта төзелә. Революциянан һуң бында халык комитеты урынлаша. 1941 елда кабель заводы үз эшен башлай. Бүгенге көндә бу йорт мәдәни мирас объекты исемлегендә тора. Дуслар, һез күз алдына килтерә алаһығызмы? Элек 1891 елларда тап ошо йортта бик күп билдәле кешеләр эшләгәннәр. Мәсәлән, Федор Иванович Шаляпин бында елъязмалар төзегән. Шулай күренекле шәхесләрдән Владимир Бабай Ленин да, Тюрюпала һәм башка бик күп кызыл комиссарлар тап ошо ердә булганнар. Күрүебезчә, был бинаның тышы кызыл-ак төстә. Нигә тап ошо төс дип уйланмайһығызмы? Бактиһәң, тап Федор Шаляпиндың язган язмаларында краснокаменное здание дигән юлдар менән уның ошында эшләгән вакытлары искә алына икән. Был йорт яшьтәргә бик охшаясак. Был урында матур итеп фотолар эшләп Инстаграмга һалырга ла була. Һәм шулай ук был урында тәкә тиктоктар да төшереп була. Бүген без дә был тарихи йортта булдык. Касандыр Ленин, Тюрюпа, Шаляпиндар булган йорт хәзер заманса үзгәреп, яңа хулыш алды тиһәк тә була. Әлбиттә, ошондый тарихи урындарда яшәү, үз күзләрең менән күрү үзе бер бәхет. Дуслар, һез дә ошондай урындарга йөрегез. Баш калабызны бергәләп өйрәнәйек, тарихты онытмайык. Зилия Буранбаева, Эдуард Гайнанов, Тау-Тау хәбәр өчен.